40 яшьлек юбилейны барыбыз да олы бәхет белән каршы ала торганнардыр. Чөнки ул дөрестән дә гомерләрнең иң матур вакыты. Яшьлек җилбәзәклеге артта калган, җитди һәм олы гомерләргә дә җитәр өчен вакыт бар. Нәкъ шундый гомер тантанасын Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче якташыбыз Ахтямов Наил Тәүфик улы каршылый. Аңа олы бәхетләр теләп, якыннары, тормыш иптәше Гөлнара Рушановна, улы Булат, кызы Диляра котлау сәламе юллыйлар. Язмыш дигәннәре минем тормышымда иң зур бүләгем, мәхәббәтем, сөекле иремне очраттырды. Мин бүген дә үз бәхетемә артык ышанмый яшим. Бер үк бәхетемне күпсенмәсен генә Ходаем. Мәхәббәт җимешләребез безнең сөюебезне күреп, тату, ата-ана иркән азына туеп, безне шатландырып әкрен генә үсеп киләләр. Яратканым минем, бүген синең матур юбилеең. Шушы матур бәйрәмең уңаеннан тагын бер тапкыр яратам дип әйтергә рөхсәт ит. Без бит синең белән утлар да кичтек, сулар да гиздек дигәндәй. Зур тырышлык куеп син чын ир-атларча өебезне булдырдың. Улыбызны да чын ир-ат итеп үстерәбез. Быелгысы елда ул инде мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, Ульяновск дәүләт университетының нефтегазовый факультетының студенты булды. Үлеп яраткан кызыбыз да башлангыч мәктәпне тәмамлап 5нче сыйныфка күчте. Ул да абыйсы сыман бик тырышып, бары яхшы билгеләргә генә укып килә. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа ниләр телиек икәнсең? Әлбәттә, иң мөһиме саулык, исәнлек. Янәшә бездә гел булып торуыңны телибез. Сиңа кылган изгелекләрең өчен, гел безне яратып, барлык авырлыклардан саклап яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Безнең өчен син гаиләбезнең ныклы терәге, олы ышанычы. Синең сыман балалар өчен үлеп үшкән әтиләр бүтән юктыр. Син бит безне бер сүздән аңлап, тыңлап, бар хыялларыбызны тормышка ашырырга тырышасың. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Без сине бик яратабыз һәм һәр вакыт эштән кайтканыңны сагынып көтәбез. Менә синең туган көнең җитте. Бигрәк матур, гүзәл бәйрәмең. Теләкләрнең сиңа җиткерәбез иң гүзәл һәм иң зур бәйрәмен. Бәхетле бул. Безне шулай һәр чак яратып һәм саклап яшәше. Хәзергедәй яшен сыман үткен, имәндәй нык булып яшәше. Яратам дип кабатларга арымам җаным сине. Рәхмәт бәхетле иткәнгә гомер юлымда мине. Таза, сау бул, имин яшә, шатлыкларың мул булсын. Синең хөрмәткә бар дөнья бәхет нурына чумсын. Хөрмәтле Наил Тәүфикович, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алда тормыш иптәшегез сайлаган матур җыр да сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Барыда булгалый, яугалый, яңгырык барыда, давалы жаныңа батканда, яклаучы, саклаучы табыла. Тормышта барыда булгалый, тормышта барыда бер вакыт, сынаулар сандырмас канатын. Tırmıştı yaşasan yaratır. Tırmışta barıda bulmalıyım. Tırmışta barıda bir vakit, sınavlar sandırmaz kanatır. Tırmıştı yaşasan yaratır. Tırmışta barıda bulgalый, işite vay vakit salkını, kinetten күңелini yaz ite, bağına məxəbət yalqını. Tırmışta barıda bulgalый, tırmışta barıda bir vakit, sınavlar sındırmaz kanatın. Tırmıştı yaşasan yaratır.
barıda bulgalı tuzlusu aşısı baygınlık şu vakit eride bağılgan ümittin tamşısı Durmuşta barıda bulgalı Durmuşta barıda bir vakit sınavlar söndürmez kanatın Durmuştu yaşasan yaratın